Башкортостанда Евразия китапханаһы төзелә. Был хакта республика башлыгы Ради Хабиров белдерде. Заманса китапхана нинди талаптарга җавап бирергә тиеш? Бүген уш хакта һөйләшәбез. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапхана директоры вазифаһын башкаручы, Республика туган якты өйрәнүчләр җәмгыяте рәисе Марат Зөлкарнаев. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Марат Миңгалевич, күптән түгел шундый һөйдесле хәбәр булды. Башкортостандың Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапханаһы Рәсәйдән китапханалар конкурсының төп исемлегенә ингән. Тимәк, безнең республика буна Рәсәй китапханалар селтәрендә шундый зур урын биләп тора дип әйтә алабыз, горурлык менән. Безнең республикаларга милли китапхана ул Рәсәйдәге иң зур китапханаларның бере региондар буенча. Әйтергә кирәк, безнең күп китапханалар уларны безнең күрше республикаларда, Рәсәйнең үзәгендәге өлкәләрдә шундый китапханалар бар. Безнең китапхананың иң төп байлыгы әлбәттә ул фондтар. Һәм башка китапханаларга караган сакта, үзәк китапханаларына бездә үзебезнең бик кирәк язмалар фондтары бар. Һәм туган якты өйрәнү фондтары менән без аерылып торабыз. Һәм Евразия китапханаһы дигәнебездә лә тап ана шул көнсыгыш һәм һирәк кулъязмалар китаптар бүлегенә таянабыз. Шулай бит. Менә ысынлап та фонд бай, зур, әмма ул бүген республика өчен нинди файда китерә ихтимал республика халкына? Кемдер уны укый ала һәм унда нинди мәгълүмат саклана бу фондта? Безнең ысынлап та китапханалар бик яхшы булса ла, без күрәбез, күп кенә регионнарда Советтар Союзынан калган республикаларда бик нык китапханалар үтеше бара. Мәсәлән, әйткән сакта без Казакстандагы китапхананы әйтергә мөмкин, Белоруссиядә Минскидагы яңа китапханаларда әйтергә мөмкин. Әлбәттә, уларның максаты, улар хәзер инде яңа типтагы, яңа җиһазландырылган, заманса ханлы технологияларга җавап биргән. Заманса ханлы технологияларга җавап биргән китапханалар. Мәсәлән, без әйтә алабыз инде, Евразия үзәге булып безнең Өфе ул 17нче буаттың 2нче яртыһында ук әйтелә. Чөнки дигәндә без белүебезчә, әгәр дә дини назараттар төзелһә, дини назарат безнең тик Өфелә төзелә. Әлбәттә, ул бында инде бөтә менә булган төрки халыктарының һәм менә башка сәясәттә алып баруда бу үзәге дип саналган. Өфе инде Евразия китапханаһы, ул инде менә булган бар безнең китаптарыбызды бөтә булган безнең республикаларына түгел, сит өлкәләрдә, башка илләрдән ул ошында йыелып, ул үзәк булып торырга тиештер дип уйлыйм. Бына әлеге вакытта Рәсәйдә халык исәбен алу кампания тамамлануга бара, беренче генә көн калды, ханаулы көндәр калды. Һәм бына ошо халык исәбен алуга әзерләнгән сакта күптәрде мин кем дигән һорау борсыны кызганска каршы. Бына ошо һорауга җавап бирүдә ошо һездә хакланган фондтар җавап бирерлекме? Алдан Рәсәй тарихында булган янисәп компаниялары турында ниндидер мәгълүматлар, бәлки материалдар хакланмаймы һездә? Әлбәттә, материалдар, сыганактар улар бар. Безнең милли китапханалар күбрәген ул Өфе губерния стат комитетының материалдары йыелган. Тулы мәгълүмат әлбәттә ул милли архивта безнең хаклана. Һәм әйтергә кирәк, без милли архив менән бергә туган якты өйрәнүчләр җәмгыяте баш архив дигән сайт төзелде. Онда 1917 елгы авыл хуҗалыгы ян исәбе куелган материалдары һәм анда ревизия материалларында куябыз инде яйлап, ул онда республикада яшәүче һәр кем шул ресурсларга кереп, үзенең ата-бабаларының кем булып язылганын, ничек, күпме, нинди авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнгәнме, нинди кәсеп белән шөгыльләнгәнен шунда карап белә ала инде. Әйтергә кирәк, безнең белүебезчә тарихта ул ревизия була. Унда әлбәттә дворяндар, саудагәрләр инмәгән, күбрәген ул халым түләүчеләрнең исәп ханын индергәннәр. Безнең Башкортстанга башкортларны караганда инде ян исәбен алу тик 1811 елда без уларның фамилияларын, исемлекләрен күрә алабыз. Уга тиклем башкортлар ревизия материалларына иенмәй, чөнки дигәндә улар яндән халым түләмәгән. Әйтергә кирәк,
1739-40 елларда Оренбур комиссияның эшләгән осырында Урусов берничә тапкыр ян итеп алырга тырыша, ләкин башкортлар каршы сыгып, был ян итеп туктатыла. Ул материалдар Эргадала хаклана, ләкин улар бик әз һәм үдүк кенә булып тора. Шуның өчен әйтергә кирәк, башкортлар улар ян итебенең тулы исемлектәре улар юк. Тик менә ревизия материалларында 1811-1816 елда була. Калган милләттәр менә Өфе губерниясында яшәгән, Хуңгарак, Оренбур, Өфе губерниясында улар әлбәттә бар. Ни өчен башкортлар 37 елга яни исәптән баш тарткандар һуң? Чөнки дигәндә был вакытта зур гына ихтилалда бара һәм улар әйтергә кирәк 1755 елга тиклем улар ясак түләп килә. Ясакты түләп киләләр. Был инде әлбәттә яндән түгел, был двордан, хуҗалыктан түләнеп килә. Һәм әйтергә кирәк, уларның яндән түләү ул тик крестьян һәм халым түләүче халыктар гына был исәпкә ингән. Башкортлар белүсә, улар асаба булгандар һәм улар яндән халым түләмәгәннәр. Менә әйтергә кирәк, һәм тапшырдан курккандар, димәк, менә без әгәр дә яни исәпкә индерһәләр, халымды арттыралар дигән. Халым турында бәлки сәясәт алып бара алсак дип, безнең крестьяннар 1861 елга тиклем улар крепостной була. Улар помещик, феодал крестьяннары була. Әлбәттә, уларның һәр беренең ян исәбе алынып килгән һәм улар ян исәптән халым түгәннәр. Шуның өчен әйтергә кирәк, 1897 елга тиклемге бар булган статистика материалларының төп максаты ул әлбәттә илдең финанс ягын ныгыту, уның налог система, фискаль системаны ныгыту һәм әлбәттә дәүләт үзенең сәнәгать өлкәсендә үсеште, ана шул халым аша ныгыткан. Тәүге тапкыр касан статистик материалларда башкортлар ян исәпкә инә башлый һуң? Ян исәпкә менә әйттек бит инде, ревизия материалларында улар бар. 1811 елда күпләп инде әйтергә кирәк, 1897 елгы беренче переписта бар. Менә беренче перепистарның максаты, менә бүгенге көндә без аңлайбыз бит инде. Уның төп максаты табигый булган бүтәп сәнәгать, бүтә ресурсларны, бюджет ресурсларны дөрес бүлү. Ул әлбәттә теге, ягъни заманса без аңлаган исәп алу дип күрергә кирәк шуны. Без аны әлбәттә сәясәткә генә бәйләргә тиеш түгелбез. Чөнки дигәндә иң төп максатларның бере ул киләчәккә уңайлы итеп, дөрес итеп алып сәясәтте алып барырга. Мәсәлән, ресурсларны, сәнәгатьте, мәсәлән, кайда калалар төзергә, кайда калаларда мәктәптәр төзергә, мәсәлән, шуннан һуң кайда инфраструктураны ныгытырга, кайда промышленностьты үстерергә һәм кайһы бер калаларда яңа барлыкка килгән авылдар, калалар бар, шуларның исәбен белеп, ресурсларны, булган ресурсларны дөрес бүлү шул төп максатларның бере булып тора. Чөнки дигәндә киләчәктә без пландар корабыз икән, әгәр дә юлдар төзү, мәктәптәр төзү, ниндәй китапханалар асу, улар барһа, әлбәттә статистикага карап эшләнә. Чөнки дигәндә ул безнең Рәсәйдә генә түгел, ул бөтә дөньядагы практика. Без белүебезчә, мәсәлән, Хытай алып карасакмы, Сит илдәге Кушма Штаттарда алып карасакмы, Япония, башка илләрдә алып карасак та, әлбәттә уларның төп максаты ана шул ресурсларны дөрес итеп бүлеп һәм дөрес сәясәт планда булган сәясәтте алып бару, әлбәттә. Дөрес план кору дигән, бuna республикала хәзер инде китапханалар байтак кына яңартыла, мөгаен китапханалар селтәрелә, ошо статистиканы кулланулар. Башкортостандагы тагы кайһы төбәкләрендә яңа модульле заманса китапханалар барлыкка киләсәк? Безнең бүгенге көндә әйтергә кирәк, республикала безнең муниципаль китапханаларның саны 1581. Улар әлбәттә һәр бер районда, һәр бер авылда
материалдарда бар. Ләкин безнең менә бүгенге көндә менә киләсәктәге максат инде ул әлбәттә безнең булган китапханалык ресурслар улар һәрбер кешегә булырга тиеш, улар һәрбер кеше безнең ресурслар белән улар кулланырга тиештәр. Күбрәген улар инде әлбәттә интернет селтәре аша информацияны алырга тиештәр дип без уйлайбыз инде. Иң мөһиме ул әлбәттә бүгенге көндә заманса китапханаларны үзгәртү. Чөнки дигәндә китаптарда булырга тиеш һәм электрон китаптарда күбрәк сыгырга тиеш дип без шул максат менән был киләсәк Евразия лагы китапхана, Евразийский китапхананы уйлайбыз. Чөнки дигәндә менә мәсәл өчен без әйтергә мөмкин Британиялыгы китапхана, Британиялыгы Лондондагы китапхананы әйтергә мөмкин. Мәсәлән, уларның фондтары 170 миллионга барып итә. Көндә улар бөтә илдән 8,000-гә якын электрон китаптарды кабул итәләр. Шуның өчен әйтергә кирәк, улар менә бөтә илдәге сыккан материалларны ла үзләренең китапханаһында тулландыралар һәм уларга үзләренең һәм илдән төрле нөктәһеннән бу китаптарда алып укырга мөмкин интернет аша. Бөтә нөктәһеннән алып укырга мөмкин. Менә безнең китапханага килгәндә ул әлбәттә иң күрәге ул интерактив булырга тиеш һәм безнең менә башка китапхана, сит илдәге китапханалар менән безнең бик әүдем эш алып барырга тиешбез һәм без шул ук ресурслар менән бөтә булган илдәге башка илдәрдә басылган ресурслар менән без кулланырга тиешбез. Авыл, район китапханаларга карагансак та инде әлбәттә бүген улар элекке һәммәк кала алмыйлар. Улар яңа формаларга карап үзгәрештәр индерәләр. Мәсәлән, улар китап аклау, китап бирү менән генә түгел, башка төрле сараларда үткәрәләр. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Уңышлар теләйбез. Республиканың баш калаһында шунда Евразия кимәлендәге яңа китапхана көтеп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиялы Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапхана директоры, Республика Туган якты өйрәнүчеләр җәмгыяте рәисе Марат Зөлкарнаев булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.